إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له لح واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري

ва баракатыху мухтерэм газиз дин кадәшларым Аллаһу тааланың иссе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенң бер мәбере хадис шарифендә үзен уммәтне нәрсә ди: Әгәр кишләрне яратсагыз, кишләрне сийсез, ул вакытта силәргә

Най біз бу хадисни турмышка ашыра биз Бу хадис білян біз ғамэл қыла биз ма? Хар бір кишы, нишик ғамэл қыла, ол үзі біля. Шуан курия, хар кишы үз ічен ява біля. Бу хадисни турмышка ашыра ма? Бу хадис білян ғамэл қыла ма? Хар кишы үзіне сарау білясіна, үзін

guli qırılmasin dip dinni yaraqlashtırıq qatırıq xilip diken wal gayya zabil lastaher latoba wa tul e e matkinda yuzin qara dilin qısqa bular e e matkinda Allah qarshında javob tutasynni bilip tur e sen bu

ул инде хырмассың. Сембондияда яхшы кеше булсаң, алар алар qarшында. Шул кишләр qarшында ярыгатырышкан. Әмма лакин кардашым, җан кисекләр. Бунда си әллә ахират көндә Аллаһу Тааланың хәзерлек аткаш. Бу хәзерлек аткаш дәннәт я яханнамга керәсең дигән синең язмышың хөкем ителгәндә гадел мизан үлчәвендә үлсәнгәндә син анда инде яраклаша алмассың камил валлахи биллахи таллахи чөнки аллаһа тәгаләнең хөкеме гадел дөньядагы кебек кенә булмыйсак ахиретта инде анда хөкем кемнәр ғаділлік білән яшады, хақны яшырмады кішілерден. Кішілерге ерістерді ауыр болса да, иманым қамбей, алар құтылашақлар Аллахының мәңгілік азабында. Әйінді мұнда ярарға тұрышқан, тәлінке тұтқан құштанлар, шестеркілер, батқалинлер, қиямет күнде хұмыл хасирун, хасиретті болашақлар. Енді выбір за вами. Яқшы, енді бұл предисловие болды. Ибрат үшін келерге болдым. Сенкі күңіл әрне бейді. Қақылыны көне тұрып, сөйлемесен. Өзі біз яшаған жерлікті өппен түгіл ешкіне 30 ешкі бір вафат болды. Мен ол жегітіні Гафауллы Тугел, ишетп кишен. А, шәхсен үзем бик яхшы белә идем. Миш яшады дигәндә, хаса керәгә кириб gitмибез, ишек бар, шулай гына аитабыз. Имам Абу Ханифа хазыр әйткән кебек, шәшастенә чыкмады ди. Джингибек. Әйе. Сархус Сархус тета гомөрнең үккәде, авызда

вафат булды, кенеттен капылт, кітмагенда, 30-яшына тулма аган, мина бұл улим қызганмады бид. Чеки улим яшка, қортка хорамы, батша ма сен, министр ма, тура ма сен, палка уник ма, генерал ма, врач ма, гадим мусулман шахтер мантер ма. Улимга ол керек тугал, киля ол алып бидар. Әзерләнгәнең нәкъ төп тормый, башыңа явлык байлыгыңны көтеп тормый, мәчеткә барганыңны көтеп тормый, тәубәгә килүеңдә, иманга килүеңдә көтеп тормый, менә шушы әлеккәчә җигетнең яшәү образын әйткәчә, шуша ишеннән чыкканда көтеп тормый, шәбен кебек. Ие, шуша ишеннән, арак да тормый, бузыклы кулны тормый, килә шакымый.

Шушы вакытта син вафат булдың икән. Исархуш хәлдә йөрдең икән. Шушы шоша исеңә чыкмады икән син син кебек. Авызны сүгнәтә, сөйгәре төшмәде икән. Улларны өнтеп йөрдең икән, үзең башкару турында. Ахират сиңа бер тақырда иселмәде. Хәтта элементарны ялға ике мәтавә килә торган гаиттә дә катлашмадың. Синең өчен қиямат көне берәрчә аправождение булышын. Cumhada da katnaş almadım. Ayıga dört metre bekliyorum. Hatta sen si namazının ne harifinde ötemedin. Ben min, ben bil, şahsen bile Dinsiz yaşadı, hem dinsiz gitti, hem elsiz böyle sessiz. boş gitti. O yanlış bir. O yanlış. Kızganış Wallahi, billahi, tallahi. Мин моны яздырмас идем, бу сөйләмәс идем. Бәлки күпләребезгә бу язма вагыз насихат акылга, иманга килергә, тәубәгә килергә. Ахиратта исә хәзер дөрес сөйләп итте. Безнең өчен сөйләп ит, безнең өчен бер шула бит бу дип. Ани как по парабану. Моя края. А за что бит купляю Мила хагал ми бодив. Ши аз машина и тараф ул тикрип яшибез. Да да да. Зин яшаеш хун Улсаны, Ие айнысаны, алсани, айнасани, истерсани, шашашна шахсани, шаша кастани. Иманга килди ди, килмеди ди. Намазга басып гүрелди ди, гүрелмеди ди. Сқасы шулай бей талаф яшибез. Игаизм ширикрди. Дуния булган мады. Ben ya hiç gelmedi. Lesi biz geldik. Dik. Yağışa patul, Buna boş gitti bu diget. Yani amel yok. Amel maşal iman da yok bide. Din de yok. Homemen düz oturmuştan başka. Ha ben Һәзер барзах нияслы күште бит инде. Бу беш ара мискен. барзах нияссына. Мондагы барлык инкар кылганнары, текриб яшәгәннәре әйе, анда баргач күрде инде шатланды күндә анда баргач инде җылы. Барзах ниясында. Чөнки ул

Это просто как слово пацана, как связка слов к нам. Ну, а ешь и без бита. Мы мусульман, да, и к шабаса. А ты мусульман, мы мусульман, да, и аби, я в лоб байдам лежан, и ауста, и да, и подумай, А мы бабай и муллай, да, и ну, что ты хочешь сказать, да. И они был бичара мискиннер, Бабасынан меня лишь керек, я не Ак яулыкка бәйләп йөргән Абыстай әбисеннән миңа нәсәдер тама, индедер миңа файда булачак. Юк, таммый. Валлаһи, биллаһи, таллаһи. анти итеп әйтәм Аллаһ исемен Бәлки акылыгына килерсез, уйланырсыз. Дәли сорасыз, ничегин алай була дип. Дәлиле шул булыр сезгә. Мухаммад галейхиссаламга аткравини вахи килгәч, әйе, якынларыңны Аллаһ азабыдан куркып дигәч, Allah'tan. Safa tavına, alkılığına yedi, hem tavu başına emilip nersel yedi. Ey, Kureyş kabilesi de. Oldu Kureyş Ana sizin artıqızda tavu düşman tıra, yetege sizge hücum bitenip tıra. Şu sözüme etsem, şanırsız mı Ey, Muhammed, sizinle bir vaxtta, yaşayan vaxtta yalgansız iş etmedik. Çünkü bir ул куша матны берсин исеме Мухаммад Амин шагышлык шиде. Шонны без диддер. Бунда ул Мухаммад сәмидә миңа Аллаһу тагъаланың аткарывын Мен Аллаһу тагъаланың исесе болдым, пәйгамбер болдым. Миңа Куръан ят аркылды дигәч, шунда Аллаһның лагънаты булсын. Абу Ләһаб пәйгамбер сәллаллаһу алейхи атасы Абдулла белән бер туганмесенме? Abdülmü Talib ne oğulları de. Şundan da şey dedi, ey dey. sen biz şuşun için yedin Muhammed Aleyhisselam bir aşığı çıktı. Abu Lihab'nın. Şunda Allah'ın ilçesi sözlerine kulak salmadı. Yoksa bir kulak gerek bir dinle. Allah'ın ilçesi ayıttı bir. O kişi Aldama hiç сезенә торган, вагъдасында үтәгән, безне кебек вагъдасында э сындырмаган, сезендә хиянәт итмәгән, амалет хиянәт итмәгән шалсы кеше була. Аны душманнар да яратты шуңа күрә. Бу сарга түгел. Менә без бүген душманнарыбыз ярата микән безне шулай. Ничә үлесез? Бак шуңа сорау бисе. Анда ул менә Эй, Курайыш кабиләсе, мин сезгә бер

Мин сиңа қиямат күнде бір ішке жәрдем ете алмаймын дей. Онда айта Аллаһ ни "Эй, менің қызым, сүйген қызы Фатима дей. Қиямат күнде мин сізге, син сиңа мин бір нәрседе жәрдем ете алмаймын. Сұра бүгін дей." Фатима да айта: "Оларға ахмаршат сұрағыз дей." айта керек та. дей, сиңа дүниеде уақытта берем нәрсе сұрағаны. Олда келген қиямат сиңа

Мен сізді жәлләп әйтәм. Күңіл тулы жәлләп әйтә Бәлки, уянырсыз, қозғалырсыз бұл ғафлет ұйқысынан. Мәгәр жаһаннамда қысқа қарап атмаса үшін әлгі ұшылмаған, енді кімдерге кеткен бұл тұрмыстан? Тәубесіз, имансыз, ғамәлсіз, намаз шыққан, олардан енді ұшылған. Ері қайтарып болмай. Тірсек яқын тіше болмай. Өткен ғұмырды кері бермей болмай. Енді өздеріне оқып

айтылады былай ғана айтылады екен сіз мен қайтара алмайсыз дүниеға кере қалмай қоймасыз дейді қайтара алмайсыз аллах біледі біздің жанымызды кім нәрсе үшін жаратылған жаны аллах біледі еще не скроешь кәлла дейді тек тұрыңыз дейді қайтмайсыз дейді қайту жоқ барзах артыңызда алдыңызда стена дейді міне шуға көре имансыз

Связка слов бездә. Бу связка слов тоже бәйдә үчүнә. Исрәккә дә шушы ашына чыкман өчен кибер динсез яшәгән кешегә әйтәбез, яш кыш иде ди. Бер кемдә исрәк иде Намазсыз яшады, динсез яшады, гамәл кылмады, намаз укуны белмәде, ахиретка хәзерләнмәде, аңа да яхшы кеше ди. Аны да укып тәди. Әйе,

магнит пятерочка магазинда бир жака скидкалар дисконтлар бир жака башламалар инде кыскасы намаз юк дин юк дин бул иман юк изи гамал юк эсап чыкканса бузул утан башка юк да юк юктан башка бир нерсе юк а буларды биз жан тәкриптик инде а жаннат кыскасы жаннатка кирдик жаннат кушу ясадык булардан

куда хочу, туда пойду, я говорю. Ашкаш куна бит бит, жаннат ашкаш. Ашкаш куна красу калды бит, жаннат ка. Ашкаш калды бит. Мене Мухаммад Галай Салам сына сурья сізге. Ярдам итал мим Аллахыны исли ярдам итал мим Мустафа сайланылган. Аллахы Тайланын ин сүйген бендесі. Ярдам

Тагын дәлил сорасыз. Абу Талиб турында сөйлим. Мен сөйләргә ратам мусламаннарга, гибрат өчен. Абу Талиб мушрик хатлы, я исламга хезмәт иткән бу мөмкиндә мусламан юк. Мен бизне куркыш әйтәм. Исламга ярдәм иткән мусламан юк бу мөмкиндә. Абу Талиб кебек. Абу Талиб мушрик бит. У кем соң ул? Пәйгамбәр сасам атасы Габдулла белән бер төр, Şu Abdul Mutalib ne ulu? Ata Abu Talib ne? Ayı, iş ulu şahit buldu. Allah akber. Seyyid yani cennette. Hamza radıyallahu anhu. Şahitlerin başlığı cennette başlar inşallah. Ahud sonunda ötürüldü. Ayı. İkincisi Cahfar Abdul Mutalib. Янди Жафар алайҳиссалам ике куллар чабулды. Аллоҳ тағала ике кул берди, ийята ташриб берди. Чахитмаса да. Шу иссус сукүм. Кемиш иссуси. Фатимада бизнинг 4-чи халиф правитни ғолий радийаллоҳ ан киран. Буюк саҳоба. Ғолий радийаллоҳ ху йетган мазҳаб ва уфада Абдаррахман Ибрисахыр, дейнан, бар кафир тарафыннан, яңний, бар хариджид тарафыннан башку тару іши. Арттан ағулы қылышбан шатты. Еттаган амазгабады, хамшында ухат бұлда. Сонда ішис шахид кидді. Ішису улы шахид Абутали бұл. Ау зил ким болг бидді? Аллау ішису Тарих бұл. Узил мушри болг бүш тибид. Жаханнама Yerden bitti mi adam? İşe <shall> şahit bulup bitken diyeceğim. Yok. Ebu Talib ise şahında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i yakladı, sakladı. Üç yıl, üç yıl, üç gün tüm baykut ilan etti ona karşı. Ebu Allah'ın e, kahari bulsunlar, düşman, Allah'ın düşmanları. Ebu Lihal. Üç yıl baykut ilan etti, durdu. Açlıkta buldu, intikti. Ana

Qur'an Allah ta'ala'ning kitobi, so'nggi kitob. Qabul etingiz, o'g'lingiz dedi. Subhanallah, u zo'r bir safar berdi, anitdi. Qabul etingiz, o'g'lingiz dedi. Muhammad sollallohu alayhi vasallam dedi. Islom bini xoq din, qabul qatan dedi. Alloh dini, ham Qur'an Allohning kitobi dedi. Qabul etingiz dedi.

Şunda kişi bara bit. Ya kisaklarım. Kız adam siz ne? Muhammed Allah senin bit. Şunu yaratsan süsen, sen bir Sen bir taraf Sen müfti mi, qazi mi, imam mı sen? Qadim, sen kişi. Etabız bile bizden, grajdanski sovist должен bit. Elementarne sen ne namıs, vicdan. Kişinin jenlev hissi bulsa. Sen

Таубасыз будьнена шыкмасыга, имансыз булмасыга, мэнгі ғазатта, жахэннэнда сакрап ғазатта ятмасы чын исэннэрнің әлігэ шызмаған. Тауба ітип түргэнде, фэйн аллаху ғафур рахим, бүтін нұхтани кишире, хатта ширик нү кишире, бідағат танып ғафур тисе, сураса. Выбор бізде тұра. Айынды ахиретке көшкенлердің, мұна бөшек үнде көшкенлердің. Выбор юк. Сайлау ерегі юк. Кайту юк. Хасиретті күн түн. Хамыл хасирун хасиретті. Яры мусульман болып күсен бір хал. Динда китсен. Иманда китсен. Хатабы элементарный жымғаларда катнашкан болсаң ғайітлерде булган болсаң намазларды пропускқа еткен болсаң бір екі дүниеге алданып яшау себепті хотя какой то бит элементарный элементарный сенің артыңнан атаң анаң дусларың дуа қылса әлі возможно біз айтмаймыз бізге біз алып бір сөйлерге хақымыз жоқ біз пайғамбар түгіл біз пайғамбар аллахның һәм пайғамбарның аллахның сөздерін жеткізуші ғана біз бар дейік Һәр бер сүзең сүз өчен бер җавап бирәбез. Әле сең артыңна шурга. Кабул буларга мөмкиншлик бар әле. Керттеп кисеп әйтәлмый бе, сыйландыр. Ишеләшма гына. Кабул була дими. Чөнки Аллаһ белән кабул буласы булса аның шартлары күп. Рүкнләре бар, шуртлары бар. Дуа кабул булсын. Дуа кабул булсын ул тоже мусульман булга тиеш. Шафагат та бит ниләре бар, степеннәре. Шафаат кашак кеше торашак кеше ислам бина ва тиеш, мусульман Никак се патра папала, карди исрикә кайды усрыкка. Кади банди тема горга. бар, менә дөньяда бар һәр Никак как күрә. Әле бит возможность бар сен артыңда дуа мусулман бол күшелгән булсаң. Аллаһ сине разый булган булса, кылган гамәлләреңнән Аллаһ разый булыр ата, Аллаһ дия торган, ярата торган изге кылган булса, гамәлләр шул бит инде Аллаһ разый булган гамәлләр. дә шайтан гамәлә кылучтан булсаң, вади язы биллаһ, стахир Какой кабул Куркыныч бит куркыныч. Мен ниге ниеш үми яшим? Бләндәр сөңбит. Ул дә бит түгел бит хайван киб яша. Балки менә шушы язма күкләребезне тетерендерәп күңеллерен үтеп киреп, тәубе әтеп җылап, әлбәттә инҗлалык синдә яш булса, әлбәттә синең йөрәгің таш булып катмаган булса, таш кайлым булса, қияп ташына. Көрән әйткәнчә, анда җлап булмый инде. Җылатырсаң да. Хәтта

сізге қызғаны жәлеп түйнеу бұл дүниеден бұл шықпаңыз имам шуши секет керек башқалар керек мен өзімнің орнымды білмеймін қая менің орным мені бір нәрсе бір шей ғилхам шол бір шей яшаған сайын иманың нығыған сайын аллах мені разы ма аллах мені қанағат ма менің соңғы исход соңғы сұлушым

Cennet putevkalar yok. Putevkalar yok. Açıkçılar yok benim. Ayı. Cennet kışı yasağı köpük. Yok. Bunda cennet kışı yasağı bula. Barın da. Kılanıp bula. bulmasan şöyle bula. Ayı. Notikinde bulmayın. Wallahi, billahi tallahi. Allah, Allah sizin adı itip eten. Ve bunlar silegenler. Ekiyet Barda min söyledim. Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla bizim milletimizni şu şey gaflet yuxusuna uyatsın. Amin. Rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala bizim milletimizni bizim yaşagan zirek aqıllı ata babalarımız din bilen yaşagan ata babalar kibik. Ye. Özlerinin asıl dinin İslam dinini tutup etsin. Ye. Hikmetli, zirekli dini ata ихласлыкны бирсин. Харамдан ашкауда харам ишлерден тәубе итеп, Аллаһ Тәаланың дине белән яшәргә бу вакытларым бер тәсихат алып сәбәп булсын. Күпләребезгә динсизлек агыуыннан араланып, уйланып, фикрләнеп, әйе, иманга килеп бу тормыштан үзенең гынахларыннан тәубе итеп, ярлыкланып бу дөнья тормыштан Cennet ahli bulup, şimdi bakın aslında, tabi kuş kurbuktu mu cennet kuşu? Bir nince gamersi yaşayan kuşlara, cennet kuşu yasal. E, gamel illa ve entu muslimun, Kur'an da etkense, Kur'an bile gamel namaz kılıp, mümin musulman bu kuşlara bir sebep usayı. Aqulu qawli haza wa li lakum.